Чираттагы кытлау хаты Николаевка районы Әхмәтле авылына аша. Бүген үзенең матур тулган көнен якташыбыз Салихов Харис Мягинович каршылый. Аны әлеге матур тулган көне белән тормыш иптәше Сара, улы Ришат, килене Расиме, оныклары Рамиль, Регина, кызы Равилә, кияве Азгать, оныклары Мәдинә, Әминә, Раилә, кияве Усман, оныкчалары Сәлимә, Кәмилә, кызы Гүзәл, кияве Раил, оныклары Галия һәм Булат котлыйлар. Тормыш тәгәрмәше тәгәри, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез, Газиз бабакаебызга 78 яшь тулды. Ул гомере буе үзенең туган көне турында сирень аткан вакытта мин туганмын дип әйтә иде. Әйе, бик матур табигать чорында туган ул. Шуңадыр үзе дә бик күркәм шәхес булган. Гомере буе колхозда хезмәт итеп, ул барча авылдашларының ихтирамын казанган. Хәзердә ул өйдә тик тормый, гел йорттан нидер эшләп йөри. Әбиебез Сара белән 3 бала тәрбияләп үстерделәр. 3 баланың балаларын күреп, оныклары өчен хәзер яшиләр. Бүген дә хәтеребездә, без кичкенә чакта тракторына утыртып, урманга җиләк җыярга йөртә иде. Җиләклекнең дә ул иң яхшысын, иң иресе үскән урыннарын белә иде. Быел әбиебез белән бергә яшәүләренә 55 яшь тула. Аларның тормышларына да 2-5 куерга лайык. Бик тәртипле, бик акыллы гаилә алар. Якыныбыз, әтиебез, бабакаебыз, рөхсәт итсен өчен күңелдән матур туган көнең белән котларга һәм теләкләрнең иң изгеләрен сиңа җиткерергә. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән якын кешебез. Сөекле әткәебез, бабакаебызның бүген туган көне. Хөрмәтлебез, без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирик икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Яшә әткәебез, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Авырлыклар туса тормышта, киңәш сорап сиңа киләбез. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне алдан беләбез. Ташып торсын күңелләрең һәр чак. Яшәү дәрте мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм иртәсен. Кадерле Харис Мягинович, алгы көннәрдә дә хатыныгыз, балаларыгыз, оныкларыгыз мәхәббәтен тоеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Чын күңелдән сезнең хөрмәткә яңгыраган теләкләргә кушылабыз. Сезнең гомерегездә нинди генә вакыйгалар булса да, нинди генә эшләр башкарылса да, алар сезгә тик шатлык китерсен. Барлык уй-теләкләрегез, барлык хыялларыгыз тормышка ашсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләкләрен кабул итегез һәм бәхетле яшәгез.
кочагы.